Ислам беҙҙең йәшәүҙең нигеҙен тәшкил иткән хакикәт ул. Шуға төшөнгән кеше генә даланлы була ала. Раббының рәхимлеге менән ундай кеше төп тәғәйенләнешен, барыр йүнәлешен аңлай башлай. Аллаһ Тәғәлә шул бәхетле әҙәмдең йөрәген аса, тура юлдан алып китә, һәр нәмәлә еңеллек бирә. Кем мин, маҡсаттарым ниндәй тигән бер туҡтауһыҙ уйланыуҙар, хис-тойғолар һәм ынтылыштар аша Аллаһ ҡолона тирә-яғын үҙен танып белергә ярҙам итә. Рухи үҫеш йүнәлешен күрһәтә. Март айында йөрөй башладым мәсҗидкә. Аның алдынан ширләп киттем. Ул теге серьезный ширдә булмагандыр инде. Может, ничек дип әйтәм инде. Шулай бер аратына өйдә яттым да инде. Әйтәм, әйдәле. Тормыш иптәшем әйтәм, мәсҗидкә барып садақалар биреп килик әле дим. Без мәсҗидкә йөри торган идек инде мондай. Теге намаз укымасак та дигән шикелле кызым белән, иптәшем белән мәсҗидкә юл тоттык бит инде. Шунда мин менә объявление күрдем инде, что ниләр группа җыя. Менә Әлфия абыстай, мин инде телефонын язып куйдым Әлфия абыстайның, Әлфия ханымның мәйтем язып куйым әле. Шунда бер атна үтте, мин инде аны алмадым да, карамадым да. Шундан соң ничектер менә Аллаһ Тәгалә видимо үзе юлны бирә, үзе күрсәтә торган инде. Килт дип мәйтәм, туктале. Звонить итеп карыйм әле. Әлфия ханымга звонить иттем. Әлфия ханым как раз алды. Дип бүген ди менә как раз ди бүген минем дәрс бирә торган көнем ди. Килде, ул среда көне иде. Мин киттем инде эштән соң, эшләмәдем, монда больничныйда идем. Киттем мин Тукай мәчетенә инде. Менә әлхәмдүлилләһ, шул көннән алып мин башыма яулык бәйләдем. Шул көннән алып мин аны салмадым бер кайчанда. Шулай итеп, ҡыҫҡа ғына арауыҡ эсендә Асия Сыңғыҙ ҡыҙының тормошон күп бәхетле ваҡиғалар йәмләп өлгөрә. Дин терәктәренең барыһын да ғәмәлгә ашыра. 2016 йылда изге ерҙәргә хаш ҡыла. Сафланған йөрәгендә тағы ла күркәм ниәттәр ҡабына. Һәм оҙаҡҡа һуҙмай тимерҙе ҡыҙыуында һуғырға ғәҙәтләнгән был һөйкөмлө ханым документтарын Рәсәй Ислам университетына тапшыра. 4 йыл буйына көн һайын инженер-төҙөүсе Асия Хакимова киске бүлектә белем ала. Төндәрен дәрес әҙерләй. Иптәшем үзе диндә булмаса дағын сүз әйтмәде инде, бер сүз дә әйтмәде инде. Көндә килеп ала уҡыуҙан. Аллаһа рәхмәт, шөкөр, атаңа сауаплары булсын инде. Кызларҙан әйтәләр иде, минем бергә уҡыған ниләр хатынлар әйтә, ҡара әле сине көндә килеп ала ди торганнар иде. Мин теге отдаленный җирдә яшим, безнең анда транспорт та йөрмәй, бер нәрсә дә йөрмәй. Ул менә теге район речного порта 2 километр безнең анда җыйып барга кирәк. Менә мине көндә килеп ала торган. Мәчеткә йөргәндә тоже сәгать 9-га хәтле укый торган идек. Беренче тапкыр килгәндә вроде бына белгән күктә булабыз бит инде. Китапларны укыштырабыз бит инде. Менә килеп укый башлагач, менә без акасы бер нәрсә дә белмәгәнбез. Бер нинди гыйлемебез дә юк. Менә тора бара укый, без үзебезнең белемебезнең шу хәтле сай икәнен аңлыйсың анда. Безнең хәзрәтләр инде бик белемле, бик укымышлы хәзрәтләребез бар иде инде безнең анда. Менә исемнәрен әйтеп китсәм дә була. Менә шушы мәчетнең имам хатибы Абдрауф хәзрәт иң беренче безгә бит махраж дәресләрен бирде. Коръән дәресләрен без иң беренче менә шунда укый башладык инде. Безнең менә Булат хәзрәт, ул бик урысча әйткәндә грамотный була бит инде. Бик белемле безнең хәзрәт иде. Динар хәзрәт, безнең Радмир хәзрәтләр, менә Радмир хәзрәт безгә тарих, пәйғәмбәрләр тарихын менә шу хәтле нитеп сөйли торган иде инде, күңелләргә үтеп керәләр иде менә аларның сөйләгән сүзләре. Әкренәп инде без менә белем тупладык. Күпме әзме белем тупладык. Минем йөрәгем исламда, акылны Коръәннән алам, көчем минем иманда. Менә шушы миңа бик нык тәэсир итте менә шушы сүзләр инде. Менә алга табадагы шушы алган белемнәребезне югалтмыйча, алга табада дәвам итеп менә мөмкин булса тагын да укып алган белемнәребезне балаларга, апаларга, сеңелләргә бирәсе килә. Әлеге моментта мин әле менә шушы укып бетергәннән соң бит инде Кая барасың эшкә дип сорады инде экзамен вакытында Артур хәзрәт. Менә әйтәм, минем затонда бер
таныш хатыным бар иде, аның мен Коръән укырга өйрәнәсе килә дип мин дим. Ярар алайса дип барысын да Әбдерәүф хәзрәт. Аны мәчеткә дип мине шушында җибәрде инде ул. Менә барырга кушты инде. Ну, Әбдерәүф хәзрәт белән сөйләштем дә, яра кил диде. Рәхим итегез диде. Мин менә октябрь айларында шушы ханым белән сабак өйрәнә башлады, сабак бирә башлады. Мин шушы ханымга, ул минем әле бердән-бер ханым иде. Бу без аның белән хаҗ гамәлләрен бергә үтәгән идек инде. Ул өйрәтерсең дип күптән йөри иде. Шуннан соң тагын икенче бер кызка килде, ана өченчесе килде. Менә хәзерге вакытта мин 3 кешегә сабак бирәм. Шушы декабрь, январь айларында без шушы Рәсәй Ислам университетында оештырылган повышение квалификация булдык инде. Онда безнең как раз менә ниләр булды, онлайн булды инде бу дәресләр, бу методика преподавания монда бирделәр как раз. Менә нинди методика белән балаларга дәресләр биргә, бик кызыклы материаллар иде, бу 249 сәгатьтән тора иде, бик күп нәрсәне белдек без бу нидә повышение квалификацияда. Центр Җәннәт дигән менә ул при ЦДУМ России эшли башлады. Менә шушы нидә шушы курсларда без менә кеше мәрхүм булганнан соң бит инде күп кенә нәрсәләрне белмиләр. Менә гади кешеләр генә түгел, без дә күп кенә нәрсәләрне белеп бетермибез дигән шикелле. Менә шушы курсларда безгә өйрәтәчәкләр, кеше мәрхүм булганнан соң без нинди эшләргә тиеш, нинди гамәлләр эшләргә тиеш, нәрсә, ничек менә кешене соңгы юлга узатырга тиеш. Менә шушы курсларда безгә өйрәтәләр. Гыйлем алганнан соң шу хәтле тәнгә, күңелгә рәхәт булып китә. Шуңа күрә укырга килегез. Гыйлем алагыз. Аллаһ Тәгаләнең изге юлында булыгыз. Аллаһ Тәгалә әйткән, кимдә кем изге гыйлем алу ялына баса, мин аңа җиңлекләр бирәмен дигән. Институтты тамамлауына нибары ел самаһы гына әле. Гыйлем истәгән даланлы кешене максатыннан туктатып кара. Ай-һай, был мөмкин дә түгел. Изге ният таулар актарыр көскә ия бит. Квалификацияны арттыру курслары, мәйет тәрбияләү дәресләре булганмы, Асия Сыңгыт кызы яйга алынган матур гадәте буенча көн һайын эштән һуң укуга ашыга. Нурлы карашлы Мөләйем апайга хакыйкать юлында тагыла озак елдар кулас яеп эшләргә, Раббыбыз биргән бәхет бәрәкәтте ишәйтүгә сәбәпсе булып яшәргә ятһын. Иншаллах.